Автономия уставы буенча оешманың президиум утырышы ай сайын узса, башкарма комитет җыелышы исә елга бер тапкыр үтә. Башкарма комитетка өлкәнең һәрбер авыл районнарыннан 123 кеше керә. Һәр елдагыча бу елга киңәйтелгән җыелышка да авылларда эшләүче ана тел укытучылары, мәдәният хезмәткәрләре дә чакырылды. Укытучыларга елдагыча Татарстан Мәгариф министрлыгыннан кайтарылган татар теле һәм әдәбияты өчен дәреслекләр, методик кулланмалар таратыла. Быел аларга Марат Әхмәтов җитәкли торган комиссия тарафыннан эшләнгән бик күп башка төрле кулланмалар да бирелде. Татар теле укытучылар өчен иң кирәкле булган уку әсбаплары дим, татар теленнән һәм татар әдәбиятыннан таблицалар. Шул кадәр әйбәт итеп эшләнгән, укытучыларга алар бик зур ярдәм итәчәкләр. Һәм шулай ук татарча алфавит һәм дәресләрдә, әдәбият дәресләрендә балаларның сөйләм телләрен үстерү өчен картиналар җибәрделәр. Автономия башлыча телне, мәдәниятне, гореф-гадәтләрне саклау мәсьәләләре белән шөгыльләнә. Шулай да тормыш милләтнең башка проблемаларын да ача. Автономия дин, яшьләр һәм гаилә мәсьәләләрен дә читләтеп узмый. Татар яшьләрен үзара таныштыру, аларга гаилә корырга ярдәм итү максатыннан Бәхет клубында шул эш юнәлешләренең берсе. Яшьләрне таныштырыр өчен төрле форматлар уйлап чыгарабыз. Дискотекаларда, уеннарда, тамадалар да тәшәбез. Төрле без тырышабыз. Әбиләре, бабалары шалтырата, әниләре шалтырата, үзләрен таныштырыгыз дип без тырышабыз. Никтер яшьләр генә бик килгеләре киләми. Шәһәрдә генә түгел, авыл районнарда яшәүче татарлар милләт эшләре белән бергә илдәге вазгыятьтән дә читтә калмый. Алар һәр төрле өлкә күләм узучы чараларда, хәйрия акцияләрендә дә актив катнашалар. Һәр районда диярлек Ак Калпак оешмасы кызлары махсус хәрби операциядә катнашучы якташ егетләргә ярдәм итү буенча киң кылачлы эшчәнлек алып баралар. Сугыш башлаганнан бикле инде менә без окоп шәмнәре күбрәк ясадык инде, 700-дән дә артык инде. Шуңа күрә шуннан соң инде күчтәнәчләр әзерләйбез инде. Үзебезнең шәкшәкләрне, бавырсакларны, кош телен әзерләп җибәрдек менә. Әбиләр, бабайлар в основном апалар, абыйлар китерәләр ай сайын акчалар, әбиләр носки бәли. Әбиләр җыялаларында центр активного долголетия бар. Шунда инде сухой душлар ясыйлар, супы сухие, тагын нәрсә, плетут сети. Утырышта катнашкан өлкә губернаторы орынбасары Александр Коробко да татар милли мәдәни автономиясе озак еллардан бирле күп кырлы уңышлы эшчәнлеге белән башка милли оешмаларга да үрнәк булу хакында ассызыклап сөйләде. Особую благодарность я от имени губернатора хотел бы выразить областной татарской национальной культурной автономии. Многие годы он проводит огромную работу по формированию и реализации национально-культурной политики в области, совершенствованию межнациональных отношений, по сохранению, возрождению и развитию культуры татарского народа. Еллык утырыш башкарылган эшләргә хисап тоту, аларга бәя бирү белән генә чикләнмәй. Анда ел сайын аерым бер проблеманы күтәреп чыгалар. Быелгысында мәчетләр каршында балаларга татар телен укыту буенча якшәмбе мәктәпләре ачу хакында сүз зур сөйләшү булды. Бу эштә хатын-кызларыбыз да читтә калмый. Балалар да, өлкәннәр дә йөриләр, Аллага шөкер. Бездә 3 группа, 1-нче класслар, 2-нче класслар йөриләр, 3-нче класслар да бар. Быел чыгарыш юллары Алла теләсә. Аллага шөкер, уже бик күп әйберләр өйрәндек үзебезнең телебездә. Без инде тирәнгә кирмибез, татарча сөйләм телен өйрәтәбез балаларга. Хәзрәтебез Наил хәзрәт бик күп булыша. Әлбәттә, мондый уңай эш тәҗрибәсе башка мәчетләрдә дә бар. Аны оештыручылар үз эшләре хакында утырышта катнашучылар каршында чыгыш ясады. Дин белән тел бергә булган вакытта күп нәрсәне булдырабыз. Мәчетләр каршысында шул тел булсын, дин булсын, гореф-гадәт булсын, шуннан саклана, шуннан алып барабыз иншалла. Бүген көндә үземнең теләге белән бер сыйныфны бетермәгән татар телен өйрәндем. Һәм дә инде минем кебек яшь егетләрне, яшь кызларны татар теленә өйрәтәм дип, шушы Старлетамак педагогик академияда укып бетердем татар бүлеген. Үзләре гаҗәпләнделәр, ничек инде син бер сыйныфта татар телен бетермәгәч, академияны бетердең татар бүлегендә. Аллага шөкер, бетереп булды, Алла теле кабул итсен. Автономия утырышында катнашучы төбәк мөселманнарының дини назарәте рәисе мөфти Илдар хәзрәт Сафиуллин дини һәм милли эшләрне бүлергә ярамый, алар янәшә барырга тиеш диде. Без бүгенге көнгә тел белән занимаемся во всем. Но тел генә бит ул бөтен нәрсәнең татарның сущности түгел бит, туганнар. Барыбыз да милләт өчен, халкыбыз өчен, дәүләт өчен
Birdemlik için devletimizdeki güçlü devlet olsun diye. Tilni, dinni hem goruk adetlerini saklauğuna tugul, olarını tökmey şeşmey balalarga tapşıruu da bugungi buunun izgi boruşu. Onuklarınız, ullarınız tuğan tilin saklayım iken, tuğan tilin meşrutigi ziyivleniye nigizinde, ariza nigizinde bireler miken, şunun bilen de kızıksınız. Çünkü alar anı belki bilmeylerdir de, şu məlumatlar alarga jitkirsəgiz idi. Çünkü şunday kızıklı vakitte yaşayız. Özünün tuğan tilini de sen ariza nigizinde öğrenirge tiyiş. Oturuş ozağında uzak yıllar davamında milli işlerde qatnaşuşularga, uqtuşlarga hem medeniyet hizmetkarlarına Ulyan ülkəsinin hem Tataristan'ın bülekleri tapşırıldı. Ulyan ülkəsindən Ramiz Safin, Ahmet Müderisov, Tatarlar.